Хәерле кичләр, мөхтәрәм тамашачылар. Ике атна тапшыруны чыгармау сәбәпле безнең почтада бик күп җылы котлау хатлары җыелган. Мөмкинлек чыккан сайын шуларны укып, адресатларына тапшыра башлыйм. Бу көннәрдә үзенең матур, кабатланмас 2 бишле юбилеен якташыбыз, Яңа Терешко авылында гомер кичерүче, бүгенге көндә Ирак, Мәскәү шәһәрендә хезмәт куючы милләттәшебез Усманова Руфия Сабировна каршылады. Соң булса да булсын диеп, үлеп яраткан, нык сагынган кешеләренә бала оныклары хатны укып китергә үтенделәр. Кадерле Руфия апа, әгәр сез тапшыруны карыйсыз икән, димәк, күңелегез түренә җылы һәм мәхәббәт үтеп керергә тиеш хәзер. Яраткан балаларыгыз Аминовлар гаиләсе, киявегез Илдус, кызыгыз Әлфия, оныкларыгыз Алина һәм Ислам, Усмановлар гаиләсе, улыгыз Илдар, киленегез Рамилә, оныкларыгыз Амин һәм Тимур ихластан сезне котлыйлар. Гомере буе бар җанын, тәлен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештәбезгә 55 яшь тулды. Ышанып та җитә алмыйбыз. Бәйрәмең көнендә җилдәй синең яннарыңа очып барып, салкын көздә назлап аласы килде. Чакрымнар ераклыгы гына бераз туктатты, ләкин безнең аеруча яратуыбызны син барыбер белеп һәм сизеп яши торгансыңдыр. Кадерлебез, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моңзар булса, киңәшеңне биреп юатасың, туры юл күрсәтеп, алга атларга көч бирәсең. Оныкларың өчен үрнәк булып, кызганмыйча әби назы бирәсең. Синең килгәнеңне алар нык зарыгып көтеп алалар. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да безнең өчен янып яшәвең өчен рәхмәт җаныбыз. Ләкин әзрак үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне юбилей белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче, тышы ялтырый, балалары өчен һаман җанын биреп калдырый. Кызы белән сөйгән улын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да ышанмыйбыз. Бик яшь син күренәсең. Оныкларыңны күргәч син бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әниебез бар дибез. Кадерле Руфия Сабировна, 55 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Соң булса да, алда яңгыраячак җыр күңелегезне назласын. Uzak күрми торсам, күңелеме тула, Очар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгърем диеп, кадерләп
бәхет, шатлык, куанышта яшә. Балкып килсен гомер язлары.